Фәритнең начар чир белән берничә елдан бирле көрәшүен белсәк тә, аның һәрчак елмаюын, күзләрендәге өмет чаткыларын күреп, киләчәккә планнар корып яшәвен ишетеп торганлыктан, мондый хәлнең шулай тиз булуын һич кенә дә көтмәгән идек. Без бит инде аңлыйбыз, милли мәдәният автономия бит инде бюджетның организация тегел, күбесе бит инде аның дишнең үз акчасына эшләнде. Күптән дә тегелемне Казанга барган идек, җырлыйк әле. Передачасына шунда да ул безне җибәрде үз акчасы белән такси нанимать итеп. Ул такси безне иттән алып китеп, 11-нче яртыда төнне безне кайтарды кичке. Шул таксистка үз акчаларын биреп, үз малын биреп, безне Казанга озатып кайтып җиткәнебезне көтеп торып, үргә кереп җитеп чишенмәдем дә звонит итеп, шул хәтлек бөтен эмоциялары белән шундый шатландым. Моннан 22 ел элек Димитровградта татар автономиясе оештыру турында сүз чыккач та, беренчеләрдән булып аны Роза Әхмәтҗанова белән Фәрит Халиуллиннар хуплап чыга. Соңрак әлеге автономияны Фәритнең үзенә дә җитәкләргә насыйп була. Безнең шәһәрдә татар халкы бик активный халык. Килер Мне bizim 8 направления, bizim автономия 8 направления. Her bir направление yaşarıya kararsan veteranlarda, bunu veteranlar bizim Çeşme klubunda %20 veteran diye. Üyleri geçer bunu mübarek durumlara karab duran düşünüyor motoru. %20 yaşlar, %10 yaşları dinlemediler. Үзе зур заводның җитәкчесе булганлыктан, буш вакыты аз булса да, ул автономия эшчәнлегенә яңа сулыш өрде. Татар тормышына кагылышлы һәр төрле чаралар оештырды. Шәһәрнең татар мәктәбе ачуда гына түгел, гомернең соңгы көннәренә кадәр ул аның эшчәнлегенә ярдәм итеп яшәде. Аны зурайту турында хыялланды. Мәктәпнең бөтен тәрәзәләрен, ишекләрен ачтырабыз. Bu yılda bizden bu işler. Kilesi yılda bizden bu remontlarını biz daşla продолжать etamiz. Аллага шөкер, моннан берничә ел элек Фәрит хыялланып йөргән эшләрнең байтагы үзе исән чакта ук тормышка да ашты. 22-нче мәктәпне бергә ачтык. Мәктәп хәзер матур гына үсә бара. Бу елда 22-нче мәктәптә почти 50 бала җыелды. Жинап тұрып, бик яхшы организатор еді. Материальный яктан да біздің национальный культурный автономияға поддержать едік. Бар нәрсеге де үлгерейді. Өз ішінде де, мектеп ішінде де, жәмғият ішінде де, ойласында да. Her жерде де үлгерейді. Her бірімізге де иқтибары жетейді. Ул ярдәм итмәгән булышмаган кеше калмаганdır безнең шәһәребездә. 16 меңнән артык татар гомер итүче Димитровград шәһәрендә милли тормыш һәрчак кайнап торды. Бирдә һәр ай саен гына түгел, һәр атна саен диярлек чаралар уздырыла, акциялар оештырыла. Шуңа күрә дә 2015 елда өлкәнең милли тормышында актив катнашып, уңышлы нәтиҗәләргә ирешкәне, халыклар арасында үзара дуслыкны ныгытуга керткән тырышлыгы өчен ул губернатор премиясенә дә лаек булды. Бу премияны миңа биргән премияны мин бирәмен. Bizden Димитровград şəhərinin 20-ci məktəb muzeyinə, anda biz yəni muzeyi ясыйбыз салабыз. Шул безгә помощь булыр. Фәрит Мәләкәс районының Атнагыл авылында Розапа белән Фасих абый гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Аңардан соң тагын 3 бала туа. Бүген инде ишле гаилә ял яисә бәйрәм көннәрендә бергә җыелганда зур стәлләр куярга туры килә дип шаярта иде Фәрит. Бу җир безнең шундый урын, кая җыелабыз biz монда. Bizne bu abidiyette, birge bütün simyamızı cüstürüp tutan uğran bizim ama şeker üstü eniyeti isenler, bizne şu an muşkasalarga. Ульяновск өлкәсенең атказанган машина төзүчесе, губернатор премиясе лауреаты, Бөтен дөнья татар конгрессының алтын медале иясе, 59 яшьлек Фәрит Халиуллин мәңгелек йортына да туган авылына кайтты. Аны соңгы юлга озатырга авылдашлары гына түгел, Ульяновскидан һәм өлкә районнарыннан йөзләгән дуслары килгән иде. Урының җимакта булсын Фәрит дустыгыз. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.